Хайырлы кеш, тура эфирда яңалықтар чарылышы, сіздің білен Рузил Мингалимов. Алға таба бүгінгі төп темалар хақында. Yollar әйбәтләнде, эше күренеп тора, без сөенәбез. Эшенә карап бәя бирәләр. Наил Магдиевның чалда эшли башлауына 1 ел. Пассажирлар өчен көрәш кыза. Татарстанның арбитраж суды тендер нәтиҗәләрен законсыз дип карар чыгарды. Алга таба пассажирларга ни эшләргә Лесен Ханова ачыклады. Юлны чыгу бик тә авыр, машиналар бик күп йөриләр. Гомерләре куркыныч астында 60-нчы мәхәллә тукталышы янында җәяүләр юлы булырмы? Яңа мөмкинлекләр IT парк үзенә резидентлар сөйли. Рөстәм Миңнеханов Татарстан Республикасы президенты вазифаларына киреште. Үземнең Татарстан президенты вазифасына сайлануымны республикада тынычлык, теләктәшлекне, бердәмлекне, социаль-икътисади үсешнең югары темпларын, Татарстанларның көнкүреш сыйфатын яхшыртуга юнәлдерелгән сәясәт өчен тавыш бирү дип кабул итәм, дип белдерде ул инаугурация тантанасында. Салих Сайдашев исемендәге зур концерт залында узган тантанага 700-дән артык кеше чакырылды. Мәртәбәле кунаклар исемлегендә Татарстан Республикасы дәүләт киңәшчесе Минтимир Шәймиев, Россия Федерация президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле Михаил Бабич, Төркиянең икътисад министры Нихат Зайбакжи, Казахстан вице-премьеры Дарига Назарбаева, Россия Федерация элемтә һәм масса күләм коммуникацияләр министры Николай Никифоров һәм башкалар иде. Башкарма комитет җитәкчесе, шәһәр советы депутаты, Татарстанда авыр атлетика буенча федерация президенты. Наил Магдиевның иншалла килеп эшли башлауына бүген 1 ел. 2014 елның 18 сентябрендә ул башкарма комитет җитәкчесе вазифаларын башкаручы итеп билгеләнде. Әлеге вакыт эчендә шәһәрдә нинди үзгәрешләр булды? Иншалла халкы аларны ничек кабул итте? Бу хакта тулырак хәбәрчебез Лейсан Ханов сюжеты. Вы же понимаете, что мы пришли не на, значит, короткий промежуток времени. Я уже как-то вам говорил, если изберете, серьезно и надолго. Узак елларын Бөгелмә шәһәре мэры булып эшләгән соңгы елларда Татарстан Урман хуҗалыгы министры вазифасында хезмәт куйган Наил Магдиев шулда җитәкчелек эшен актив башлап җибәрде. Шәһәр советы утырышында аны башкарма комитет җитәкчесе итеп расладылар. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов яңа җитәкче алдына бурычлар куйды. Задач много. Эш күп, балалар бакчалары, мәктәпләр, юллар салырга кирәк. Алар барысы да җитди финанс ярдәме сорый. Икътисади шартлар да шактый катлаулы. Наил Магдиев шәһәр җитәкчесе буларак туры эфирда беренче тапкыр безнең телеканалда ачыктан-ачык әңгәмә программасында чыгыш ясады. Беренчел бурычларны билгеләде. Это вопросы жилищно-коммунального хозяйства. Бу торак коммуналь хуҗалык төзекләндерү мәсьәләләре, транспорт йөреше. Шәһәр җитәкчелеге якын арада 2 мәктәп төзү мәсьәләсен хәл итәргә тиеш. Әйткән сүз аткан ук яр буе микрорайонда 900-гә якын балага исәпләнгән мәктәп төзелеше башланып та китте. Яңа маршрутларда яңа автобуслар йөри башлады. Лицацех юллары төзекләндерелде. Сөембикә проспекты капиталь ремонтланды. Моның өчен республика 660 миллион сум акча бүлеп бирде. Аны сентябрь башында куллануга тапшырдылар. Просим вас открыть движение по обновленному участку дороги проспекта в Сөембике Дружбы народов. Быел Чаллыда 6 өр-яңа балалар бакчасы төзелде. Аларның 5-се куллануга тапшырылды инде. Чиратта Мәләкәс аръягындагы балалар бакчасы. В такой красоте, я думаю, что наши дети будут расти. Аллаху шукр, слава Богу. Пусть все в нашем городе, в нашей республике, в нашей стране будет хорошо. Наил Магдиев бизнесменнар белән эшчәнлекне дә активлаштырды. Эшмәкәрләргә һәр шимбә иртәсендә шәһәр җитәкчесе белән очрашып, үз тәкъдимнәрен җиткерү мөмкинлеге булдырылды. Нам нравится. Наил Магдиев безгә ошый, ул ачык эшлекле, шәһәрдә бик күп эшләр эшләнә. Миңа тагын аның социаль юнәлештә хезмәт куюы ошый. Шәһәрдәшләр дә Наил Магдиев эшчәнлегенә нәтиҗәләрдән чыгып бәя бирә. Әйбәт эшләйинде, менә юлларды төзекләндерде, шәһәр бик матур, чисталык, чиста. Автобуслар йөри, автобуслар. Шул чаклы әйбәт, яхшы эшләй. Эшен дәвам итсен. Күренеп тора бит, юллар бик әйбәт салына башлады. Квартальный өйләр арасында юллар нормальлаша. Тротуарлар әйбәтләнеп бара, арасында ничек дип әйтим, комплекслар арасында барса да әйбәт бит инде хәзер. Юллар әйбәтләнде, эше күренеп тора, без сөенәбез. Без йөрибез бит, пенсионерлар бөтен җиргә дә шуңар күрә. Рәхмәт. 5802 йортыннан озак еллар буе фатир көтүче шәһәрдәшләр дә Наил Магдиевка рәхмәтле. Алар 6 еллык тәнәфестән соң биредә төзелеш эшләре яңаруны аның исеме белән бәйли. Инде ел ахырында йортны куллануга тапшырырга ышандыралар. Лейсан Ханова, Андрей Рачев, яңалыклар.
Пассажирлар үшін күреш қызы. Татарстан арбитраж суды тендер нәтижелерін законсыз деп қарар шығарды. Әлігі документтан көрінгенше 16 сентябрьден пассажирлар ерту компаниясы тарафынан хизмет көрсетуші маршрутларының іші тоқтатылырға тиеш. Арбитраж судына Шол Автотранс компаниясы һәм шәхси эшмәкәр Наталья Гарина мөрәҗәгать итте. Ләкин Шол урамнарында автобуслар элек ничек йөргән булса, шулай ук йөрүне дәвам итә. Әлеге видео язма социаль шелтерләрдә урын алды. Шолының пассажирлар ташу тармагында яна низак. Моннан 3 атна элек башкарма комитетта пассажирлар йөртүгә дәгъва итүче компанияләр арасында конкурс үткән иде. Нәтиҗәдә электротранспорт һәм пассажирлар йөртү компанияләре җиңеп чыкты. Тик моның белән кайбер йөртүчеләр риза түгел. Шәхси эшмәкәр Наталья Гарина 109 маршруттан китәргә теләми. На основании антимонопольного решения будет долго брать машины. Вот когда будет судебное решение, вот тогда ты поставишь свои машины и будешь ездить. Смотря в какую сторону примется это решение. Ну вот, у нас есть договор. Мы исполнители. Арбитраж суды шушы көннәрдә тендер нәтиҗәләрен законсыз дип кабул итү турында карар чыгарды. Аның нигезендә 1-нче, 6-нчы, 9-нчы, 29-нчы, 12-нче һәм 42-нче маршрутларга хезмәт күрсәтүче пассажирлар йөртү компаниясының килешүләре туктатыла. Әлеге маршрутларда нигездә фортлар йөри. Компания вәкиле Николай Тятюшкин әйтүенчә, пассажирларга бүген борчылыр урын юк. Мы получили договора. Безнең килешүләребез бар. Алар ике яклы, ягъни пассажирлар йөртү компаниясе һәм башкарма комитет арасында төзелгән. Алар бүген дә гамәлдә. Суд эшчәнлекне туктату турында карар чыгарган икән. Димәк, башкарма комитет аны кире карату өчен мөрәҗәгать итәчәк дигән сүз. Бу исә озакка сузыла торган процесс. Кешеләргә йөрергә кирәк, шуңа күрә без ничек эшләдек, шулай ук йөрүне дәвам итәчәкбез. Арбитраж судына мөрәҗәгать иткән Наталья Гарина рәсми аңлатма биргә теләмәде. Башкарма комитетның хокук идарәсендә дә безгә әлеге документлар белән җентекләп танышмаулары хакында әйттеләр. Идарә башлыгы Ленар Ахматҗанов сүзләренә караганда, арбитраж судыннан килгән әлеге документны һичшиксез кире каратачаклар. Ә инде пассажирлар, алар өчен көрәш кызган мәлдә бүген яңа маршрутларны өйрәнү, зур һәм кече автобусларны чагыштыру белән мәшгуль. Удобно, конечно, автобус одна сторона есть, а вторая сторона газельдә удобно булмаса да газель җәптә бүтән илләрдә автомобильләрдә аккуратно туктап йөри. 26-да йөреп карадым мин, ул әллә окраинда җәптән йөри. Поселокка кермәде. Мне в любом случае, то есть комфортнее ездить на газель. Миңа зур автобусларга караганда газельләрдә йөрү уңайлырак. Алар тиешле урынга тизрәк алып барып җиткерә. Но я считаю, что то, что автобусы запустили, это очень хорошо, потому что... Зур автобуслар йөртә башлауга карата уңай фикердә мин. Газель һәм Форд йөртүчеләр кеше иминлеге турында уйлап та карамый. Пенсионерларны да кимсетәләр. Үземнең дә күргәнем, кисәтү ясаганым бар. Зур автобуслар йөрү бик әйбәт, ләкин алар бераз әзрәк әле. Пассажирлар өчен көрәш ничек һәм кайчан төгәлләнер әлегә билгесез. Тик бер нәрсә ачык, конфликтка мөмкин кадәр тизрәк нокта кую кирәк. Чөнки беренче чиратта пассажирлар иминлеге турында сүз бара. Лейсан Ханова, Андрей Рачев, Яңалыклар. Әхмәтшин урамы буенча 60-нчы мәхәллә тукталышы янында җәяүле юлы юк. Шәһәрдәшләр гомерләрен куркыныч астына куеп, юл аша машина йөреп торган урыннан чыгарга мәҗбүр. Бу хакта безнең кайнар элемтә телефонына шалтыратып хәбәр иттеләр. Урында хәбәрчеләребез булды. Марат Хабибуллин көн сайын балаларын бакчага илтә. Юл Әхмәтшин урамы аша уза. Иртән һәм кичен бирдә һәр вакыт машиналар күп йөри. Күргәнегезчә, бу җирдә зебра бик кирәк. Чөнки без сайка барганда урап барырга туры киләчәк. 150 метр артка бирәбез, аннан кире барабыз. Бакча каршында 60-нчы мәхәллә тукталышы җәмәгать транспортында йөрүчеләр өчен дә куркыныч. Юл аша чыкканда бернинди билге тормый. Монда обязательно пешеходный переход кирәк. Монда 2 остановка и тем более теге якта детский садик. Остановкадан төшкәчтен бик озак көтеп торырга кирәк машиналарның үткәнен. Юлны чыгу бик тә авыр. Машиналар бик күп йөриләр. Без бик тә риза. Бик кирәк. Бик кирәк. Уңайсыз йөрергә менә автобустан төшеп, моннан гына узып китәсе килә. Ну, возможности нету. Иртән эшкә ашыгучылар юл аша чыкканда кагыйдә бозарга мәҗбүр. Моның өчен 500 сум штраф та каралган. Якында урнашкан бакча мөдире бу урыннан йөрү җайсыз ди.
Приехав, Эшкә килгәндә я кагыйдә бозасың, я юлны ерактан урап кына чыгасың. Күп очракта шәһәрдәшләр кагыйдә боза һәм машиналар агымына карап тормыйча юлны тиешсез урыннан чыга. Норматив документлар буенча җәяүлеләр юл арасы 200 метрдан да артмаска тиеш. Биредә исә иң якын зебрага кадәр 126 метр гына. Әмма автоинспекторлары җәяүлеләр күп йөри торган урыннарда зебра урнаштырырга мөмкинлек бар ди. Мәсьәләне 2 юл белән чишеп була. Я зебраны тукталыш янына күчерергә, я яңасын булдырырга. Моның өчен әлеге территорияны җентекләп тикшерү таләп ителә. Ул биредә яшәүчеләр гаризасы буенча башкарма комитет тарафыннан эшләнелә. Гүзәл Шихапова, Гүзәл Хабибуллина, Алексей Иванов, Яңалыклар. Шоллы ТВ каналының койнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Койнар элемтә телефоны 51 31 31. Шолда җитештерелгән кәгазь бөтен Россиядә сатылачак. Шәһәрдә көндәлек тормышта кулланыла торган 2 катлы кәгазь җитештерү системасын үзләштерделәр. Катырга кәгазь комбинатында яңа производство ачылды. Җитештерүне көйләр өчен комбинат 65 миллион сум акча тоткан. Бу акчалар үзен аклармы? Кәгазь көндәшләр җитештергән продуктлардан нәрсә белән өстен? Хәбәрчебез ачыклады. Запуск! 2 катлы көндәлектә кулланыла торган кәгазь һәм салфеткалар башка җитештерүчеләрнекенә караганда арзанрак булачак. Чөнки гадәттә мондый кәгазьне целлюлозадан ясыйлар. Чаллыда ул күп тапкыр эшкәртелгән макулатурадан җитештерелә. Исемендә дә шуңа күрә эко кушымтасы бар. Бу массаны термик эшкәртәбез, барлык куркынычсызлык таләпләре үтәлә. Инде беренче кулланучылар продуктны уңайлыктан бәяләп өлгерде. Димәк, без дөрес юнәлеш сайлаганбыз. Комбинатта әлеге проект өстендә 90-нчы елларда ук эшли башлаганнар. Хәзер 2 катлы кәгазь Италия акценты белән, чит ил белгечләре белән берлектә махсус җайланма көйләгәннәр. Бу безнең шәһәр өчен яхшы күрсәткеч. Чит ил инвесторлары, подрядчылары һәм белгечләр безнең шәһәр белән хезмәттәшлек итә. Бу икътисад өчен яхшы. Инде бүгеннән экосемейка дип аталучы бәдрәф кәгазьләре һәм бер тапкыр кулланылучы сөлгеләр кибетләргә юнәлде. Чаллыда җитештерелгән продукция Россиянең барлык төбәкләрендә дә сатылачак. Хатыргы кәгазь комбинаты һәм Италия фирмасы арасында хезмәттәшлек алга таба да дәвам итәчәк. Дуслык җепләрен ныгытыр өчен үзара бүләкләр белән алмашындылар. Одним взмахом руки мы превращаемся. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, Яңалыклар. IT-парк резидентлары булырга теләүчеләр өчен яңа мөмкинлекләр ачыла. Ай дәвамында иң кызыклы проектлар тәкъдим итүчеләрне сөйләячәкләр. IT-парк каләгү өчен программалаштыру һәм компьютер технологияләрен генә белү таләп ителми. Тәҗрибә күрсәтүенчә, стартаперлар арасында элекеге сатучылар социаль хезмәткәрләр дә очрый. 2 дус Русла белән Илдар моның ачык мисалы. Алар бизнес-инкубаторга союларның бер этабын уңышлы үтте. Мин IT-паркка хәтле фонд социального страхования главный специалист булып эшләгән идем. Ни өчен мин күчтем IT-паркка? Чөнки миңа информационный технологиялар бик нык ошый. Хәзер егетләр шәһәрдә узучы мәдәни чаралар турында тиз белеп була торган мобиль кушымта эшләделәр. Надо было подобрать тот проект, который... Без 2 проект тәкъдим иткән идек. Нәтиҗәдә мобиль кушымта сойланды. Шәһәрдәшләр һәм чаллык кунаклары өчен бик файдалы булыр дип уйлыйм. IT-паркта якын арада тагын 2 сойлау туры үткәреләчәк. Беренчесе 10-11 октябрьдә һәм тагын бер айдан соң 21-22 ноябрьдә. Информацион технологиялар сферасында эшмәкәрләр эзлибез. Төрле стадиядә проектлар кабул итәбез. Ул да булса идеядан башлап һәм инде уже әзер проектка хәтлек. Гаризалар 2 көнлек кабул ителә башлады. Бу вакыт эчендә дистәдән артык кеше катнашырга теләк белдергән. Бәйгедә һәркем, укучылар, өлкәннәр дә катнаша ала. Узган сайлауда үтә алмаган проект авторлары да үзләрен кабат сынап карарга мөмкин ди оештыручылар. Гаризалар 5 октябрьгә кадәр кабул ителә. Фәридә Сабирҗанова, Константин Величко, Айрат Закиров, Яңалыклар. Җиңү белән кайттылар. Чаллы хоккей клубы Башкортстан һәм Оренбургта оештырылган турнирларда катнашты. Чаллылар 4 очрашу үткәрде. Соңгы матчта Башкорт Горняк командасы белән уенда безнекеләр 4-3 исәбе белән җиңде. 29 сентябрьдә Чаллы хоккей командасы Чиләбенең Мишелла командасы белән уйнаячак.
Ауыл хуҗалык ярминкәләре дәвам итә. Иртәгә алар Сарман трактында, Галиәскәр, Камал бульварында һәм Южный агросәнәгать паркында узачак. Сәүдәгәрләр үз продукциясын иртәнге 8-дән көндезге 3-кә кадәр тәкъдим итәчәк. Шәһәрдәшләр өчен түбән бәядән яшелчә һәм җиләк-җимеш, ит, сөт ризыклары, бал һәм башка товарлар сатып алырга мөмкинлек тудырыла. Иртәгә Сарман трактында кулланучылар хокукларын яклау комитеты тарафыннан консультациядә эшләячәк. Шәһәрдәшләр белгечләргә сорауларын бирә ала. Октябрь айынан исә Шамил Усманов проспекты буенда да ярминкәләр уздырыла башлый. Бу минутларда Яр буе паркы мәйданында төзүчеләр көненә багышланган бәйрәм чаралары үтә. Популяр җырчылар Зәйнә Фәрхетдинова, Зөфәр Билалов, Алина Шәрифҗанова чыгыш ясый. 21 сәгатьтә салют булачак. Шәһәрдәшләргә өйгә кайту өчен мәйданнан зур автобуслар җибәреләчәк. Бәйрәмнән тулы репортажны яңалыкларның дүшәмбе көнге чыгарылышыннан карый аласыз. Мин Рузил Минганев белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Московская ярмарка. Новое поступление сезонного товара. Куртки, брюки и обувь. Цены на радость всем. Московская ярмарка. Одежда для всей семьи. Торговый центр «Океан», 2-й этаж и Новый город, 1125В. Напротив остановки 7-й комплекс. Сдается в аренду помещение для офиса. Общей площадью 120 квадратных метров. Сохраняемой стоянкой. Телефон 56 34 00. Читайте в пятничном номере газеты «Челнинские известия». Парни, угрожавшие взорвать торговый квартал, оказались интеллектуалами из благополучных семей. Кто пришел в горсовет Челнов? Цены на жилье в Челнах пошли вниз. Олегу Газманову понравились набережные Челны и местный борщ. «Челнинские известия». Первая газета города. 20 претендентов и только один счастливый билет. Теперь в 38-м комплексе можно ходить без опаски до позднего вечера. После многочисленных обращений челнинцев услышали. На бульваре Касимова установили опору освещения. На то, чтобы челнинские улицы стали светлее, впервые была выделена сумма 30 миллионов рублей. Челны ТВ объявляет зрительское голосование по кастингу ведущих программы «Новости». Голосуй за самого достойного участника кастинга на сайте tvchelny.ru и в группе Челны ТВ ВКонтакте. Выбери лучшего ведущего новостей.